Идел елгасы буена орнашкан Яңа Чабаксар Чуашстан Республикасының иң я шәһәрләренең берсе, аңа нибары бүгенге көндә 60 ел нигез салынуына. Бирдә яшәүче милләттәшләребез дә алар бик күп түгел, нибары 6000-га якын. Алар башлыча Чуашстан Республикасының татар авылларыннан килеп утырган милләттәшләребез. Татар кайда гына яшәмәсен, беренче эш итеп ул йортын төзеп кирсә, аннары мәчет салуга керешә. Яңа Чабаксар шәһәрендә дә шулай. 2005 елда Бирдә яшәүче Минкадир Аби Рәҗәпов үзенең бер төркем фикердәш дуслары белән сөйләшә дә шәһәр хакимиятыннан рөхсәт алып гыйбадәтханә төзи башлар. Һәр эшнең дә башлап йөрүчесе, әйдәп баручысы булырга тиеш. Менә Яңа Чабаксар шәһәрендә дә әлеге мәчет төзелешен иң беренче көннән үк Минкадир Аби башлап җибәрә. Һәм бүгенге көндә инде алар берничә ел эчендә менә шушы минем артымдагы мәхәббәт мәчет гыйбадәтханәне аякка бастырганнар. Билгеле инде бүген аякка бастырганнар дип әйтү генә ансат. Аның артында күпме йоксыз төннәр, борчулы көннәр дә җитәрлек булган бит. 2005 елдан тотынып бер җума намазы калмаган бу калада. Бак шул урында 10 елдан бердә калмаган. Тәравих намазлары, хатым кылабыз Корбан Коръәнне. Халык йөри, халык тырыша. Әлбәттә, беренче көннәрдә җир алу, аны рәсмиләштерү, эшне башлап җибәрү, төзелеш өчен акча юнәлтү бик авыр була. Без тырышып, татарлар үзебезнең телебезне, гадәтебезне, эшләребезне алып барыр өчен бу мәчет кирәк иде. Ничек кенә катлаулы булмасын, Минкадир Аби башлаган эшне ташый торганнардан түгел, дуслары белән бергәләп мәчетне сафка бастыралар. Беренче көннән бирле бу мәчет салганны белән, фундамент салганда күргән бер нәрсә юк иде, мусор гына иде. Менә Минкадирга рәхмәт, бигенче көнне менә шундый Рәзап Минкадир менә шундый мәчетне салып чыккан сен. Минкадир Allah Teala'dan җибәрелгән бер бәндә ул. Ул менә мотор итеп менә шушы Нова Чабаксар шәһәрендә нольдан алып менә бүгенге көндә мәчетне күзаллыгыбызга китерсәк, ул Алла Теаланың йортын ничек мотор итеп төзеп, безне менә Коръәннәр укытып дua кылдырды. Мәчеткә җылы кертү белән Минкадир Аби Биредә изге Коръән нигезләрен һәм гарәп телендә укырга, язарга өйрәнү курсларын ачып җибәрә. Курсларның җитәкчесе Казанның Мөхәммәдия мәдрәсәсен тәмамлап кайткан Гүзәлия апа Адиева белдергәнчә, дәресләрдә әхлак, тәрбия темасына да зур игътибар бирелә. Без өйрәнәбез тәҗвид кагыйдәләрен, Коръән сураларының тәфсирләрен, Пәйгамбәрләрнең тарихларын. Гомере буе төзелештә эшләп лаеклы ялга чыккан, хәзер мәчеткә укырга йөрүче Әлфия апа Шәрәфетдинова бәйит мөнәҗәтләр дә яза. Разый булыйк Раббыбызга, теләк телик үзебезгә, безнең теләкләр ирешсен. Теләгән һәммә безгә. Мәчеткә күбрәк кеше җәлеп итү, аеруча яшьләрне тарту һәм мәчет эшчәнлеге белән якыннан таныштыру өчен бүген Биредә тәүге тапкыр ачык ишекләр көне уза. Бу мәҗлес яшьләргә үрнәк булырга тиеш, яшьләр аны карарга тиеш. Киләлмәгәне бүгенге көндә күрергә тиеш. Нинди мәчетебез булган. Бу безнең Чувашиядә, бу христиан илендә икенче зур кала. Карантин вакыты булса да бүгенге чарага байтак халык җыелган. Мен бында төзелгән вакытта біз килгән идек. Ул вакытта булай ясалмаган иде. Ә хәзер ремонтны ясап бетергәннәр. Бөтенесе якты, җылы, уютно, комфортно. Минем бу мәчеткә килүем беренче мәртәбә генә инде. Бик матур, бик яхшы төзелгән. Шуның кадәр матур халыклар йөриләр, менә күп халык йөри. Шуның кадәр тагын да килгән кенә тора инде бу җиргә. Бәйрәмнең азагында барлык кунакларны да Корбан ашы мәҗлесенә чакырдылар. Биредә мәчетнең имам-хатибы Минкадир Абый мәчет эшчәнлеге, ислам дине нигезләрен өйрәнү курсларында уку шартлары белән таныштырды. Кунакларны кызыксындырган сорауларга җавап та бирде. Әлбәттә инде мәчет төзелешенә ярдәм итүчеләргә рәхмәт сүзләрен ирештерде. Чуашстаннан Рамис Сафин, Татарлар.